Бүген без җиденче тапкыр хөрмәтле Фәнил абыебыз Рәмиев истәлегенә турнирны башлап җибәрәбез. Фәнил, безнең районыбызның бик зыялы кешеләреннән инде ул. Урыны оҗмахта булсын мәрхүмнең. Быел да узган ел да әйткән идем, быел да әйтәм инде. Шушында сезнең матур итеп уйнавыгыз, яхшы уен күрсәтеп, бер-берегезне хөрмәт итеп уйнавыгыз аның рухына дога булып барып ирешсен, урыннары оҗмахта булсын. Быелгы турнир бигрәк тә тагын да җаваплырак, чөнки ул Фәнилнең истәлегенә багышлап, аның тууына 50 ел уңаеннан үткәрелә. Хөрмәтле, кадерле хоккейчылар, тыныч кына, әйбәт кенә, травмалар алмыйча гына уйныйк. Пусть победит сильнейший.